Исән-сау гына бер-беребезне хөрмәт итеп, ярдәмләшеп, матур итеп яшәргә язсын. Ай буе инде уразалар тоттык. Бик зур рәхмәт. Шушы һәрберсенә, кем ураза тоткан, уразаларыбыз кабул булсын. Бик күп ифтар ашлары үтте бит инде. Азат хәзрәт шулай ук бөтен мәчетләребездә, авылда да, Актүбәдә дә, Азнакайда да, азнакайлылар җыелышып, шундый ифтар ашлары үткәрделәр бергәләп, туганнары белән, дуслары белән. Бик зур рәхмәт аларга да, Азат хәзрәт сезгә рәхмәт, имамнарыбызга бик зур рәхмәт, мәчетләребездә эшли торган. Менә шундый изге ай узып та китте. Бик яхшы ай, изге ай, бик күп кешегә ярдәм иттек, изгелек кылдык бергәләп. Шушы эшне дәвам итәргә инде, дәвам итәргә. Менә шундый ярдәм көтүче безнең кешеләребез бар, кешеләребез бар, шуларга менә ярдәм итәргә. Ул инде ураза аенда гына түгел, ә көн саен ярдәм итик, хөрмәтле дин кардәшләребез. Ул инде савап булып барысы да үзебезгә, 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 балаларыбызга, туганнарыбызга, барыбыз да исән-сау булыйк. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай бөтенебез дә килгәнбез мәчетләребезгә. Мәчетләребез эшләп тора, яңа мәчетләр төзелеп тора районыбызда. Безнең менә Азнакайлылар яңа юлда да мәчет төзеделәр. Әле авылында төзеп бетерәсе бар, ачып җибәрәсе бар. Шулай ук менә Зәңгәр мәчеттә без аны зурайта башладык. Шуңа рәхмәт. Шулай кешегә ярдәм иткәнегез өчен, мәчетләребезгә ярдәм иткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Ишеттегез инде, 2-3 көн элек бик зур кайгы, бик зур кайгы Казанда. Казанда гына түгел инде, бөтен дөнья, бөтен дөнья буенча Татарстан халкы, Рәсәй халкы шундый зур, зур кайгы барыбыз өчен дә. Шундый бер гаепсез балалар мәрхүм булды, балалар, укытучылар. Шундый хәлләр була күрмәсен, шундый кешеләр булмасын. Аларны менә яшьләребезне дөрес итеп тәрбияләргә, мәчетләребезгә йөртергә, догалар укысыннар, кешегә ярдәм итсеннәр. Менә шундый зур кайгылы көннәр. Менә безгә инде бердәм булырга, бер-беребезне сакларга, хөрмәт итәргә, исән-сау гына яшәргә язсын.